Ташлар авылы музейында күп нәрсәләр бар. Мәсәлән, биредә тулы бер гаиләне ачлыктан алып калган киле күрергә була. Аның хәтта төйгеше дә сакланган. Менә 40нчы елларда алып барылган гарәп телендә шәхси көндәлек. Менә 70нче ел хатлары. Шушында ук борынгы хайван сөякләре, сандык, шигүләр. Шигүле япма аерым игътибарга лаек. Маның инде тарихы инде бик үзенчәлекле. Яни инде менә кияүгә чыгарга әзерләнгән булган инде шакмак егетенә. Ләкин инде Ташлар егете шакмак егетеннән алда җитешеп аны урлап алып кайтып китә. Шулай итеп, әнинең башка егеткә атап чигелгән бер нәрсә инде Ташлар авылына төшә. Яшь чаклар, 2 яшь йөрәк, өйләнешеп матур гаилә корасы гына, бәхет уч төбендә кебек. Ләкин ул вакытта 20 яшьлек Фалия апа тормышының асты өскә килә. Эш шунда ки, Шуганка авылының матур кызын сөйгәне түгел, ә бөтенләй башка егет урлап алып китә. Хәзер күрше туганы килде дә, әйдәгез ди, орышчарга ди, әйдә Фалия синдә ди. Мен бер катлы җүләр утырдым да киттем. Беш ул кайтып киттеләр инде мен. Шул таң атканда сәгать 3-тә монда кайтып кердек. Аның әниләре, әтиләре әзерләнеп торганнарны өстәлләр әзерләп. Мәрхүм Рафаэль абыйның яшь чакта сөйгән кызы була, ләкин аерым сәбәпләр аркасында алар бергә була алмый. Шуның өчен ул Фалия апага өйләнергә уйлый һәм аны урлап алып кайта. Гаиләдә ир бик кырыс, шул ук вакытта дөрес кеше була. Балаларын да кеше булыгыз дип өндий. Икенче көнне абый килгән иде. Мәйдә кайтабыз дип мен утырам. Шуннан ялына башладылар инде. Абыйның мискинен сымак бер хатлы юаш. Апайым бар элекке заман киевдән кайту ни бит инде ул. Гаип сымагы. Апайым бар киевдән кайтырлар дип кайткан дип әйтерләр инде, әллә каласыңмы дип. Менә шуннан калдым. Кияүгә киткәндә аны 2 ел ярым очрашып йөргән, сөйгән яры озатып кала. 2 көннән биренә белән төшәргә бардык инде хәзер. Арбалар, атлар белән кыз иңгәләре мотор иттереп килен булып төштем инде яңадан. Шул чагында шул егетем капкатымда апаларын капкатымда мине озатып калды. 2 ел ярым жүргән иген. Бүгенге тормышын мактап туя алмый Фалия апа. Муллыкта яшибез, бүтән нәрсә бар, Аллаһка шөкер. 3 балам да бик әйбәт, икесе монда авылда, берсе Яшалыда яши. Оныкларым килеп йөри. Сәламәтлек кенә мактанырлык түгел ди ул. Бирне әзерләү, кыз урлау. Хәзерге заманда татарда кыз урлау гадәте юк бугай инде. Шул кызык өчен генә спектакль куялар. Әмма мәсәлән, Таҗикстанда бу гадәт әле дә саклана. Кызларның тормышы шелпәрәмә килә. Аларны закон да якламый. Әмма Чечен якларында кыз урлаган өчен төрмәгә эләгергә мөмкин, һәм бу хаклы да. Мондый гореф гадәтләребез булсын, аларны белергә кирәк. Ләкин алар турында тарих битләреннән генә белсәк, бәлки әйбәтрәктер. Ләйсән Сабирова, Айрат Фазылов, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.